Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu qadrli do'stlar. Peygamberimiz alayhissalatu vassalam hadislarning birisida aytadi. Do'stlar ikki turli bo'ladi. Birinchisi ol temirchi kibik. Ikkinchisi ol xushbo'ylar sotgan do'stin bo'lirga mumkin. Birinchisi temirchi do'stin yanında bulganda ya onun tütün isleri senin kiyimlerine singeshek. Ya indi onun şuşu kızgan temirinin şaşıragan vaqtda senin kiyimine lagib kiyimingni tishashak. Yaxshi do'stin xush bo'ylar sotgan do'stin kibik bo'lirga tiyish. Ya'ni şuşu dostun bilen koy vaqt mine kişiler bilen aralaşasın bit. Kulga kul selamlaşıp alasın. Esselamu aleyküm deyip selam berip insanda kullarını da isnegende yaki indi kiyiminden hoş hisler kile. Çünkü kişi özü de körkem hem özündensin körkem halatını kaldıra. Mine şulayık dostlarınızda körkem, yemli, Алар белән аралашкан вакытта да, һәм алар белән янәшә булган вакытта да сезгә файда гына, күркәмлек генә, яктылык гына килә торган булсын. Кай вакыт без дусларны сайлаганда, мәсәлән, янәшә тоткан кешеләрне, янәшә булган кешеләрне сайлаганда, төрле сифатларга таянып сайлый алабыз. Kimdir malga, kimdir mülketkə, kimdir dərəcəgə dayanıb saylı ala. Әммә дә ләкин күңеле күркәм булган дустын хәерлерәк ни өчен? Чөнки аның белән дус булу ул Аллаһы Тәгалә белән дуслаштыра. Аллаһы Тәгалә белән дус булсаң, Аллаһы Тәгалә вәгъдәсе бар. Андык бәндәләр. Аллаһы Тәгаләнең дус булып сайлаган бәндәләр أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون Аларны кайгы хәсрәт, борчу, курку тимәс, тәэсир итмәс. Алар күңел тынычлыгы белән күркәм бәхетле тормышта булырлар, яшәрләр, шат иншалла. Менә шуннан да хөрмәтле җәмәгать, дусларыбыз, хуш буйлар сатқан дусларыбыз кебек булса иде. Алар белән аралашкан сайын Аллаһы Тәгаләне искә алып, күңелебездә Аллаһы Тәгаләнең барлыгын татып, тормышларыбыз нурланып, Аллаһы Тәгалә белән дуслыкка этәрә торган дуслар булса иде. Бер таныш үзенең күптәнге дусты белән кайчандыр мәктәп вакытында бик нык дуслашы bir туган абыйлы энеле кебек чыгып жүргән дусты белән очрашты. Караса, ул тәмәке тарта, сүз арасында сүгенү сүзләрен куллана. Тукта әле нинди әйбәт кеше иде. Аны туры юлга бастырыйм әле дип, аның белән күбрәк аралаша башлады. Бер-ике атнадан карыйм аралашулары бызылды, айрылды. Бергә башка җирмиләр икәнлеген күргәч, ни булды, дустың кая дип, нишләп аның белән бергә килмәдегез дип сорау биргәч, ул егет әйтте, хәзрәт ди, мин аны иретермен дип уйлаган идем. Киресенчә булып чыкты. Ул дусны дингә алып килермен, вәгазьләп дингә этәрермен дип уйлаган кеше Сизе башлады bir атнадан соң, ул дустын дингә китерү түгел, дусты диннән аны чыгара башлады. Мәчеткә әзрәк җыри башлады, намазларны кай вакыт казага калдыра башлады. Һәм ансы гына түгел, тел белән булмаса да, фикер белән сүгенә башлады. Дини кардәшем. Шунда ул утырды, уйлады, тукта әле бу яхшыга алып бармас. Дусларым үземнән дә яхшырак булсын дип уйлап, фикерләп, шушы нәтиҗәгә килеп, аның белән араны туктатты. Аллаһы Тәгалә хузурында
дусларыбыз күркәм булсын. Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган, тормышларыбызны ямьле итә торган, Аллаһы Тәгалә белән дуслыкны ныгыта торган дуслар белән мул кылса иде Аллаһы Тәгалә һәрберебезне. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.